Ничек тату мәхәббәттә яшәргә, гаиләдә дә, эштә дә ничек бәхетле булырга, ничек яраткан шөгылеңә, кунакка йөрергә, сәяхәтләргә вакыт табарга. Бу сорауларга җавапны Екатеринбургтагы күп балалы Айсиннар гаиләсе белә. Оксана һәм Марат 2 ул, 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. Тулы канлы актив тормыш һәм балалар тәрбиясендәге серләрен алар безнең Уралдагы хезмәттәшләребезгә дә ачты. Екатеринбургтагы мөритүче Марат һәм Оксана Айсиннарда 4 бала, 2 малай һәм 2 кыз. Олысы Әлмиргә 14, Арианаға 12, Ранилгә 7 һәм нәни Жасмингә 3 яшь. Яшьләр сүзләренчә күп балалы гаилә булачагы хакында хәтта уйлап та карамаганнар. Ләкин хәзер бик бәхетле алар. Мин гел хыялым бар инде, минем балалар күп булыр дип. Но миңа, конечно, картани әйтә торган ул. Яра күп бала таптырма инде, үзең өчен яшә, икене тапсаң ярый инде. Но минем балаларны күрә алмады инде. Но нашындай уй белән мин үстем дип уйлыйм инде үземчә. Оксана дәү әти һәм дәү әнисе белән генә үссә, Марат 5 балалы гаиләдә туып үскән. Меня Килиша, мы это знакомы с детства. Кем мәстәшли, кем акара, кем мәстәшли. Кем йөгерә, кем сикерә, кем ашарга әзерли. Күп балалы әти-әнинең көне иртән кичкә кадәр эш һәм мәшәкать белән тулы. Олы балалары Альмир һәм Ариана һәр эштә ярдәм итәргә тырыша. Төплелек, кеше сеңел энеләренә карата җаваплылык һәм мәхәббәт әти-әниләре сүзләренчә бу олы балалары хылыкларының төп сыйфатлары. Бывает, скажем, тяжеловато. Кай вакыт авыррак та була. Тормыш, дөнья мәшәкатьләре җаваплылык белән тулы, ләкин бик күңелле. Мин үкенмим, миңа барда ошый, мин канәгать. Не жалуюсь, мне нравится вообще, в принципе, моя жизнь. Я доволен. Зур гаилә ул әле 4 дивар арасында яшәп яту гына түгел. Оксана Свердловск өлкәсендә татар чараларын алып баручы буларак танылган. Марат эшмәкәр, җиһазлары җитештерә. Гаилә шөгыльләре дә бар. Марат белән Оксана Йылдыз татар мәдәнияте халык ансамбленең үзешчән артистлары. Тебе нравится? Да. Папа танцевал, да? Да. Әти-әниләре идә булса, тулсынча балалары белән шөгыльләнергә тырыша. Татар телен өйрәнүне дә читтә калдырмыйлар. Рахмат. Кысамысыз. Алиса, как по-татарски будет «Папа, купи мороженое»? Папа, купи мороженое на татарском. Эти тундырма сатып аял. Атей, сатып алалдынмы тундырма? Юк инде кызым, турча суык кой. Гаиләдә яраткан җырлары да бар. Гомер шулай үтә, уфтанма, уфтанма, уфтанма. Айсиннар гаиләсендә балалар 1 минутында бушка уздырмый. Шигарләре хәрәкәттә бәрәкәт. Шуңа күрә көннәре ничек кенә тыгыз булмасын, гаилә белән бергәләшеп паркта йөрү яраткан мизгелләре. Ә футбол уйнаганда балаларны әти-әниләреннән айырып та булмый. Бик оста уйныйлар. Марат белән Оксана инде 21 ел бергә. Яшьләр Свердловск өлкәсе, Красноуфим районы бер-берсенә күрше булган Сызгы һәм Табанлы күл авылларында яшәгәндә авыл клубында таныша. Алар сүзләренчә, авылда үскәннәренә бик горурланып яшиләр. Кирәк булса Оксана сыйрын да сава, печәнен дә чаба, ә Марат исә утын әзерли һәм тракторда да эшли ала. Минеке мечта өй саларга. Өй саларга, анда балар минеке кар, әршиләр, күшеккә будка эшлиләр. Шулай лыжаларда йөрибез. Өй булса инде бик тә әйбәт булыр.
Марат һәм Оксана сүзләренчә, бәхетле гаилә тормышының сире юк. Дус булып яшәр өчен, кыяфәтең пөхтә, матур булсын өчен һәм бар хыялларың тормышка ашырлык хезмәт хакы алуга ирешер өчен зур тырышлык кирәк. Һәм әлбәттә, бер-береңне хөрмәт итеп, таяныч булып тору да мөһим. Киләчәктә Айсиннарның тормышлары ничек кенә булса да, аларның бер-берсенә карата бу мөнәсәбәтләре үзгәрешсез калсын. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург.